Бәхет эзләп сөйләмәле, бар тиеп әйткәнеләр. Алдыңа үзе сыйга дип, сер сизеп киткәнеләр. Бәхет бар ул, бар бәхет эзләгән көткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Бәхет бар ул, бар бәхет эзләгән көткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Эзләйем әле диләйем, осратырмын һидәмен. Эзләгәндер табалар ул, сабыр итәм түзәмен. Бәхет бар ул, бар бәхет эзләгән көткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Бәхет бар ул, бар бәхет эзләгән көткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Мөхәббәтлеләр бәхетле, өю теләйем һеҙгә. Бәхеткә төрөнөп кенә йәшәйек әле бергә. Бәхет бар ул, бар бәхет эзләгән көткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Бәхет бар ул, бар бәхет эзләгән көткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Сабыр бул дип өметеннән түңелеп үткәннәргә. Баймагыбызның моңлы хандугасы Әлия Искужина.